Көзілер күңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Һәрбер кешенең үз гомер хатирәсе, үз хазинәсе, истәлекләре тупланган үз сандыгы. Анда ниләр генә юк. Бик күпләр соклангыч кешеләр дип әйтер идем, кырмыска кебек тырышып, йөгереп, хәрәкәт итеп, эшләп, малын да таба, матди ягында кайгырта, үзен дә булдыра, яки инде икенче яклап карасаң, шул ук йөрәк, бал кыртлары чәчкәләрдән җыйган кебек матурлыклар кыя, менә шулай туплый үзенең гомер хазинәсен, үзенең гомер сандыгын. Шик юк, икенче төрле халыкларда да шул ук хазинә сандыгы. Хәйралар үзләре безнең хазинә сандыгыбыз дип уйлый гына, чөнки ул сандыкта кысыр гөлләр, чәчкә атмаган гөлләрне хәтерләткән истәлекләр тупланып, бушка сарыф ителгән сәгать, минутлар. Ник әле мин бу турыда икенчеләре хакында сүз башладым? Юк, мин бүген беренчеләре хакында сүз туплап торамын. Безнең белән бергә булыгыз. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәмен, аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Без бүген күркәм шәхесләрнең берсендә, аның гүзәл йортында кунактабыз. Әйтеп үткәннәрем, түбәндәгеләр дип әйтер идем, нәкъ аңа гына хас сыйфатлар. Чөнки дә ул үзенең гайрәте, көче, булдыклылыгы, таң калдыру белән, моңлы тавышы белән, елмайып торган якты күңеле белән, тирә-якта булган мөхитне үз күңеленә җәлеп итә алган, үзен тормышта ныклы аякта басып торыр халәткә китергән ханымнарның берсе Гөлфия Шавалиева. Хәерле сәгатьтә, Гөлфия. Исәнмесез? Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Телевизор караучыларыбызга аңлавыгызча, сүземнең башында күпләр танып та алгандыр. Гөлфия килеп чыккач та экраннарга дип әйтәсе килә. Мин инде сине кайсы яклап кына ашу юлында булсам да, кайсы ягыннан кирсәм дә, сәгать минутлар җитмәслек сөйләшеп була. Чөнки без синең белән кайчандыр коллегалар булып эшләп, радио тулкыннарында бер үк халыклар өчен хезмәт үтеп, шул елларыбызда бар, бай иткән елларыбыз бар арада. Без синең белән якынлык яклары икенче яклап та бар. Хәтта безнең туган көннәребездә бер көнне дип әйтәсе килә, мактанып та ала торганнар бар. Гомумән, халәтең, күңелең белән ничектер җанга якынрак кешеләрнең берсе булып киләсең. Миңа да бик теләп кенә кунакка чакырганмын сине, Гөлфия. Гөлфия, беләсеңме? Мин син дип рәхәтләнеп сөйләшәм бүген синең белән. Тормышта төрле юнәлеш бар, заманның төрле җилләре бар, гаиләдә төрле һава торышы бар, төрлечә иртәгәсе көнне фаразлаулар бар. Әгәр дә бүген синең кулга тирә-як мөхитне, дөньяны чүптән тазарта ала торган машина килеп эләксә, Гөлфия Шавалиева нидән башлар иде икән? Мин иң беренчедән дөньяны сугышлардан тазартырым. Мин менә әле Һинд белән Пакистан чигендә бит инде бәрелешләр бара. Шуларга чыгып нинди сүзләр белән генә туктатырым. Алла Тәгалә көч бирсә дип уйлыйм. Иң беренче сугышларны туктатырым мин. Икенче, өченче дип әйтеп тә тормыйбыз, чөнки дә иң бүйеге, иң авыры дип әйтергә кирәк. Әнә шул әле генә Гөлфия әйтеп үткәннәре, чүпчар дигәне без әле вак чүпләрдән, вак начарлыклардан торган җәмгыять бар, вак начарлыклардан торган тирә-ягыбызда күңелләр бар, телебезме юкмы, алар белән аралашырга, алар белән яшәү рәвешендә бергә булырга телисеңме? Менә шуларны ничек синең күңел кабул итә? Алла Тәгалә әйткән Коръәндә: "Яманы да, яхшысы да миннән." Шулай булгач, без һәрбер кешене кабул итәргә тиешбез. Без аларны үзгәртә алмыйбыз. Ничек барлар, шулай иттереп, яшәсеннәр матур итеп, бәхет кенә теләп торырга кирәк. Аларның уйларын да без тазарта алмыйбыз, күңелләренә керә алмыйбыз. Әмма менә бүгенге мине борчыган дөньяда сугышлар бер көнгә генә туктап торса, Зифа.
Ничек булыр икән? Һайматыр фикерләр. Шуны күрәсе килә. Менә шушы начарлыкларга, менә шушы ниндидер авыртынуларга, шушы җирлектә халык арасында булган аңлашылмаучылыкларга ни белән йогынты ясап була дип уйлый синең хатын-кыз буларак күңелең. Ниндидер яхшы якка үзгәртү ягынан әгәр дә кулларыбыздан килмәсә дә, нәрсә белән йогынты ясап була? Һич югында. Изгелек, изге эшләр белән. Изге эшләр белән. Менә таш белән атканга аш белән атырга кирәк. Шул гына, Зифа. Күп тапкырлар синең үз җилкәңдә татылдымы таш белән сиңа бәрүләр? Бик күп тапкырлар. Бик күп тапкырлар. Хәтта үлем чигендә булган вакытларым булды, менә кешеләрнең тәсиреннән, әмма Алла Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанып, аңа шөкер итеп, күңелем белән сафланып, чистарынып, менә һәр бер кешегә изге гамәлләрдә, изге ниятләрдә, изге теләкләрдә яшим. Һәр бер кешегә. Бәлки бу хисләр, бу күңел сиңа тәҗрибә белән килгән. Теге әрнеткәнрәк яшьрәк вакытларда күз яшьләренә тиелеп авыртыныбрак йөргән вакытлар күп булган. Гәрчә инде бүген икенче Гөлфия бүген. Менә бүгенге акылым бер 20 ел элек булган булса, уйлап та бирмәсем. Үзең әйтмешли, шул авырттырган вакытлар үзләре үк сине Гөлфия Шавалиева ясаган. Һәм үзләре үк сине үстергән, сине шыныктырган, сине сынаган, шулай дип әйтеп куя. Гөлфия менә башыннан ук мин соңрак әйтә торган, хәтта сорауга үзең үк кирип киттең. Мин үзем шәхсән беләм, син бик күптән Аллаһ Тәгалә белән без бөтенебез дә Алла юлында бөтенләй үк басмасак та, без күңел белән иманда, күңел белән без дингә бөтенләй теге баштан аяк намазлар 5 вакыт укымасак та, без бөтенебез дә хәзер Алла артык күрмәсен, күпме син инде гамәлдә миңа караганда күбрәк син намазда укыйсың, менә әйтергә кирәк, син ике яклап, бер яклап син җыр ягыннан бик каты бирелеп киттең бит инде, икенче яктан гастрольләр, җырларың, алар эшләргә кирәк. Шуннан кешеләрне күңел аштырырга кирәк. Күңел аштыру дигәнне мин бигрәк ассызыклыйсы килә. Чөнки Коръәнда әйтәләр дип, менә билем нәләр әйтә торган, күңел аштыра торган шау-шу, җыр-бию, бик кычкырып, акырып көлү, дурфаклануларны Коръән үз итми, җырлап йөрүләрне туктатырга кирәк дип язылган дип нәнә әйтә торган. Менә синең хәзер икесе шын күңелдән син дингә бик каты матур мөнәсәбәттә, синең икесе ничек бергә? Аллаға шөкер. Мин иң беренче, беләсең бит инде Зифа, бик күп еллар җырларым язылса да, мин чыгармадым. Бик күп кешеләргә биреп карадым. Шуннан соң мәрхүм Гали хәзрәт барыя. Аның фатихасын алып. Шуннан соң ул бер нәрсә әйтте. Авырту фрагы җиңел булып, урыны оҗмакта булсын. Гуфран мәчетенең имам хатыбы иде, Гали хәзрәт. Ул әйтте: җырласагыз да Алланы онытырга ярамый. Һәм Алланы онытырлык итеп җырларга ярамый. Мин һәр бер концертымда иң башынан әйтәмен. Дуслар, бүген җырларбызда, биербездә, әмма күңелебездәге Алла Тәгаләгә булган игътибарыбызны, мәхәббәтебезне яңартыйк әле бүген дим. Шуннан соң чынлап та менә Коръәнне укырга булдым. Мин Аллага шөкер, менә әни буларак та, кеше буларак та, менә җырчы буларак та, шагыйрә буларак та, минем эшләрем бу икенче, беренче түгел, иң беренче, иң зур эшем Алла Тәгалә минем күңелемә уй салган, мөмкинчелек биргән Коръән Кәримнең башкортча тәфсирен укып тулысынча китап итеп, аудио китап итеп интернетка салдым. Укыгыз, тыңнагыз. Менә әтияниләрегезнең күзләре күрмәсә, аларга менә аудио вариантны тыңлатыгыз. Шунысы кызыклы, Зифа. Моңа мөнәсәбәте ничек булды дин әһелләренең? Кайбер вакыт алар кулай күрмәй, үзләреннән үстән булса. Ул Коръән укыгандагы менә акылның, ой, фикерләүнең кимәленең ничек үзгәрүен, ачылуын әйтә дә алмыйм. Менә шунысы мин бик кызыклы башкортча укыдым. Алла бирсә татарчасын укырга торамын. Менә татар кешеләре язалар. Тыңлыйбыз Коръәнне башкортча дип. У аңлашыла. Тавышыгызны да таный алмыйбыз. Кайбер вакытны бер язган. Тавышыгызны ишетмәйбез, әмма Коръәнне воспринимать итәбез дип. Шуннан соң менә Зифа,
нинди биттә тукталам, кайтып тикшерәм бит. Икенче көнне торам шушы битне ачам. Сөйләп бетереп булмый. Бик зур эштә эшләнгән, Аллага әйтәсе шөкер, килә, Аллага афарин дип әйтәсе килә, һәм Аллага шөкер. менә бүгенге көнгә дә ничек син ситуациядән, очрактан чыгасың, синең китәргә кирәк, кичкә концертка 5 вакыт намазың кала. Ага, анда Коръәндә әйтелгән бит. Менә Коръәнне укысагыз, бүтән нәрсә дөньяда җиңел була, рәхәт була, билгеле. Анда фиш теге урысча әйткәндә по полочкам. Нык курыксагыз, иртәнге белән урта намазны укыгыз дигән. Шуннан соң фарызларын җыеп укырга була. Кичтән вакытың бетте икән, фарызларны җыясың. Минем менә улым без бит инде Аллага шөкер иман хатип. Аңа мин айрыкча таласым килә, бу күркәм менә шундый гаиләдә төрлечә иптәш хакында да сүз алып барачакбыз. Ул табиб, бер улың хәрби юлдан киткән, икенче юлың имам хатип, үзеңнең авылыңда, туган авылында. Ничек бу ирешелде моңа? Бер мәлне икенче улыбыз, әтияне мин иманга басам, диде. Без аптырап киттек. Тиктималдан. Нык аптырадык. Минем менә татар нәнәем, әниемнең әнкәсе инде, иман байлыклары телим, тел ачкычлары телим, иман юлында булыгыз, Алла рәхмәтенә ирешергә тырышыгыз дигән сүзләре миедә калган бит инде. Һәм шушы улым безнең теге картәтиләр мулла булганнар, алар бик гыйлемле, бай кеше булганнар. Менә шушы улым 2 атнада үзе үрәнеп, үзе генә түгел инде, ул йөреп үрәнде. Хәзер намазга басты. Шуннан соң имам хатип буларга укыды, бик күп укыды. Ул хәзер авылда тора безнең райпо магазиннары бит инде, таштан салынган, нык яхшы магазин, яңа гына магазин. Шуннан соң без семья белән, гаиләбез белән, Рим белән киңәш иттек тә, магазинны ремонтлап акча салдык та, 1-2 хәйрия концерты үткәрдем. Авылдашларым минем искиткеч, минем авылдашлар Дәүләкән район Иске Паравылы халкына. Аңа утырсалар, сөенеп торсыннар. Алар ераклардан кайтып, безгә ярдәмләшеп, хәзер бу изәннәре җылы, пич салдырдык, ремонтладык. Улым менә шушы авылда имам хатип. Шундый күркәм юнәлештә менә китеп барабыз һәм инде, димәк, син җыр белән дин юлын бергә алып барып була дип әйтәсең, чөнкиләрдә менә Коръән бит ул көйләп уку диелгән. Көйләп уку менә. Гәрчә мөнәҗәтләр дә бар, ансы да бар, икенче юл. Аннары ниндидер менә бу дин белән бәйләнештә булган гомереңдә ниндидер мәчетләргә табынып йөрүең бармы? Әллә үз аллы син барысында оештырып алып барасыңмы? Нәрсәдер күңелең кайда тели? Менә кайбер кеше бирелеп Тукай мәчетендә, кайбер кеше Ихлас мәчетендә, бөтен чараларда, бөтен Гөлфия кайда? Мин менә концерт белән килеп төшәбез, сорыйм, мәчетегез бармы? Иң беренче мәчеткә барып киләбез. Минем улым бит инде звукорежиссер. Анда барабыз, мин дә барамын. Клиплар төшергәндә дә барып киләбез. Мин мәчетләрне кертергә тырышамын инде. Менә Алла Тәгалә әйткән, нинди генә бәләкәй генә мәчет үзегез ясасагыз да, Уҗмахта урын сезгә әзерләп куярмын дигән. Ул менә Зифа, беләсеңме, Коръән укысаң, Алла Тәгаләнең безне шушы хәтле яратып, саклап, менә назлап, юл күрсәтеп торганына менә шаккатасың. Без тыңламаган балалар кебек, тегеләйдә яшәргә, булайда яшәргә тырышабыз. Бүтән намазга 25 минут вакыт. Дөрес итеп укысаң. Сабый бала кебек самими күңел белән очрашып, яңадан Гөлфияне бүген бөтенләй икенче төрлерәк итеп ачып утырам, танымый торам, байтак кына күрешмәй дә торган идек, тагын ныграк, байрак итеп ачып торам. Икенче юл җыр белән менә бар синең дөньяң, бар синең тормыш иптәшең. Без аның бик яхшы табиб икәнен беләбез. Һәм ул инде теге рус телендә әйтсәк, востребованный табиблар рәтендә дип әйтик. Бүгенге көндә менә ярты елга алдан язылулар бара. Менә шуңа күрә бөтен матди ягын кайгыртылган, менә йорт җирен чәчәк атып утыра. Сиңа үзеңә, җаныңа кирәккә җырлап гастрольләрдә шулкадәр авыр хезмәт бит ул. Менә барасың, бар программаны эшләп бару гына түгел, халык җыюны шулкадәр авыр, көндә концерт, шул бер пенсия акчасына әлеге дә баягы шул намазлыкта утырган әбиләр, ушлары китеп килә торган иң яхшы контингент шул
Зөлфия белән Зифаның шул бит инде, Гөлфия Шул белән. инде. Менә шуңа күрә синең үзеңнең халәтеңне син менә канәгатьләндерү өчен йөрисеңме, шул җырдан башка тора алмыйм мин дип. Яки син менә алгансың алдыңа, сиңа бит нишсың бит матди ягын кайгыртырга бөтен яклап та синең шартларың бар җитәрлек. Ни әйтерсең? Җыр сәнгате бит ул, Зифа, менә без шушы сәнгатьтәбез, хезмәт итәбез. Аның ул искиткеч зур кристалл кешегә кирәк, менә әкиятләрчә әйткәндә. Бу кристаллда чагыла синең кем икәнең. Менә шушы яктылыгы халыкка да кирәк. Менә шушы кристалл аша син халыкка күренәсең. Шуннан соң бу кристаллың пычракмы синең, сафмы? Нинди? Менә җыр сәнгате. Элек бит хәзер җыр белән халкыбыз җиңү, минем җырлап яшик дуслар, җырлап яшик, хәсрәтләнеп түгел, җырлашып. Җиңү белән була җиңү яулап. Безнең әтиәниләребез шушы җырлап бит җиңүләрне яулаганнар. Менә шушы әлеге көндә Зифа Нагаева кебек башкорт татар сәхнәсенә, халкына искиткеч кирәкле шушы кристалларны, җыр сәнгатен зур иттертеп, акыллы, мәгънәле кимәлдә биргән кеше пока юк. Ой, рәхмәт, монсы рекламный вакыт булды. Минем өчен рәхмәт. Зифа, нәрсәдән сүз дәвам итеп Әйе, әйтәм. Чөнки җыр дип әйтәсең, сәхнәгә чыгарган кеше дә син бит. Исеңдәме? Кухняда чәй ичеп утырабыз. Җырымны яшисләр бар әле дигән җырны алып килдем. Синен башлана бит минем инешемдә. Шуннан соң әйтеп куйдым. Менә Зифа, мен әйтәм, шушыңа биреп карадым, шушыга дуэт биреп карадым. Син ши ясап торасың, әйләнеп кирәк. Үзең дә матур җырлыйсың бит. Муҗырың матур, җырла үзең, дидең. Әйе. Нишләп син үзең җырламыйсың диде. Әйе, шулай. Шуннан соң менә җырлап алып киттем. Dağlarda uçtu ol yavlığım, belki tabalarsız işkelim. Yaşlı suyudan yarım yokta kaldı, eytigizçe duslar nişleyim. Yaşlı suyudan yarım yokta kaldı, eytigizçe duslar nişleyim. Birinci эфирга чыккан көнне звукорежиссерлар шалтырата, Гөлфия апа шушы хәтле күп шалтырату булды. Бу җырны халык кабул итте. Менә шушы җырны кабул иткән, җырны үз итеп яраткан безне җырчы, автор башкаручы итеп кабул иткән һәрбер тамашачыга мең рәхмәт. Сез кабул итсәгез, без җырлап торырбыз, Алла бирсә. Менә бу йөрәкне кабул иткән кайчандыр булган, бу йөрәкне һәм бу йөрәк үзе кабул иткән мәхәббәт булган. Һәм яшьлек булган. Яшисләр ул яшьлекне күп искә ала, Гөлфиянең җырларында, клипларында, яшьлек дусларым, элекке вакытларны матур итеп тасвирлый, үзенең язмаларында дип әйтәсе килә. Ничек булды? Рим әфәнде белән очрашулар, кайсы вакыт аралыгы ул? Әйдә әле менә бөтенләй хәзер кызыграк булып китә безнең телевизор караучыларыбызга. Мин Дәүләкән шәһәренең Заводская урамында торам. Рим Сибирская урамында. Хәзер сентябрь аенда мин кайттым да, беренче этажда торабыз, виноград ашап торам. Шуннан соң бер кеше үтеп китте. Бу синең булачак ирең диде. Тормыш иптәшең. Ким әйтә? Уй килә шундый. Хәзер үз Ничә себе виноград ашап утырырга кирәк икән вакытында. Шуннан соң үзем аптырап, шушы уйга аптырап, тәрәзәгә барып карасам, мин бу кешене бик нык запомнила. Хәзер кем? Шуннан соң бер ел үтте бит инде, студент хәзер сессия алдыннан Дәүләкән кайтып барамын, китапларны туканмын. Безнең Комсомольский урамына бармы, Заводскойга бармый, Комсомольскийдан Римнең урамына гына автобус туктый. Хәзер бу егет утыра бит инде.
Хәзер Ничек сүзеңне беләм, шундый шоялык белән виноград ашаган вакытта бу ирең була дигәч, 1 ел буена нәрсә уйлап йөрдең соң син? Мин оныттым да. Аны тимерне кызуында нишләп? Юк, оныттым. Хәзер бу егет утыра бит инде. Шуннан соң төштем китап белән торамын. Молодой человек, помогите, ярдәм итегез әле бит инде. Нам не по пути. Нам по пути. Мин әйтәм, алыгыз әле китапларымны. Рим шулай димен, нам не по пути. Нам не по пути. Шуннан соң 2 сумка китапларымны алып мине заводской урамына итеп куйды да, шунан бирле менә без бергә әйтәләр бит. Юлда очрашсаң, ул мәңгегә була дип. Мәңгегә булсын инде. Менә мөхәббәт аңа кадәрлек баш югалтып яраткан мөхәббәт булдымы дип әйтергә үземдә булмады. Булмады. Яшьлектә сине алай тетрәндергән мөхәббәт. Син мөхәббәт хисләрен булай дип әйтергә уйлыйсыңмы? Син соңгы елларга гына калдыргансың. Яшьлектә бер дә гашык булмагансың, виноград ашап кына йөргәнсең. Юк, виноградны әле дә яратамын. Шуннан соң менә әйтәләр, высокомерный дип, әнием теге укытучы кеше, әбимнәр, егетләрне мине клубка алып баралар, клубның ишек төбендә торалар, бийтәләр дә алып кайтып китәләр. Ничә яшьтә тормышка чыктың икән? 21 яшьтә. 21 яшьтә. Ансы да бер төрле безнең. Шуннан соң уй килә дигәннән нитим әле. Республикабызның күренекле баянчысы Сибагат Яруллинны да искә алып китик әле. Менә уй килде дигәннән Чиләбе өлкәсе Халит авылы клубында концерт бирәбез. Баянга гына җырлап торамын. Менә халыкларның башы өстеннән уй килә. В последний раз дип. Нишләп шулай язмышым шулайдыр инде, кыска гомерле булганмындыр дим, үзем җырлыйм, үзем уйлыйм. Шуннан соң тагы икенчегә килде бит инде бу уй килә. В последний раз ир тавышы белән килә. Шуннан соң бу Халит авылы клубында соңгы тапкыр җырлавымдыр дип үземне тынычландырам. Менә концерт бетте, юлга чыктык, 4 Башкортстанга кайттык. Унында Сибагатыбыз юк бит инде 10 апрельдә. Искиткеч яхшы кеше иде бит инде. Әле инде баянис менә бүген ул миңа юк. Репетировать итәргә дә. Авыр туфрагы җиңел булсын Сибагатның, әлбәттә бөтенебездә бик ихтирам иткән. Синдә бу тоемлау, ниндидер тоемлау да бармы? Алдан күрү бармы синдә? Ниндидер шундый юнәлештә уй белән. Бу бит бер генә очрак түгелдер синең халәтеңдә. Сиңа гелди кисәтү буламы ниндидер? Ниндидер эшләр алдыннан буламы шундый кисәтүләр? Галәмәт кеше икән син, Гөлфия. Инде хәзер бит инде менә ничә ел тормыш итәсез иптәшең белән? 32 ел була. Димәк син гашык булып 32 ел була дипа. Исенә төшереп кайтып китик әле, ничә ел торганың. 32 ел була, 32 ел, 32 көн түгел, шулай бит. Шуннан башларыңны югалтып кына гашык булып, димәк кияүгә чыкмагансың. Син тора гашык булдың моңа. Ой, тора. Әле дә мин аңа көненә бер әйтмәсәм, Римулька, мин сине яратам бит дип. Мистимәсен дияргә инде сиңа, үзе җавапны ничек бирә? Әйтмим. Әйтмисең, ничек әйтмисең? Әйтеп беттең бит инде хәзер, әйтеп бетәсең инде хәзер. Җаваплыймы соң ул сиңа? Әлбәттә. Китәле башка тормай юкмы сөйләмә дип әйтәләр бит инде. Күңелемдә минем шатлык яшый, җылы яңгыр булып сибелде. Синең белән минем күңелләрне кояш нуры бергә бәйләде. Җан кисәгем минем син бәхетем, иркәлисең җылы уйнамда. Безгә генә дип бәхет килде, әллә җаным син бар дөньяда. Безгә генә дип бәхет килде, әллә җаным син бар дөньяда. Менә 10 ел үткән, 32 елын ярар бу яктарак. 10 ел эчендә бер төрле Гөлфия халәте булган. Бу 10 елда бер төрле үзгәрешләр булып, ниндидер арадан җилләр исеп алган чаклар була. Ничек кенә яхшы торсаң да төрле күренешләр булып ала тормышта, язмышта, теләсәң теләмәсәң дә. Булмагымы сездә шундый очраклары, көчәккә килеп гаиләнең теркәлгән чаклары? Ничек кенә булмаса, ниндидер күңелсезләнеп канатлары, гаилә канатлары төшебрәк киткән вакытлар юкмы? Юк. Безнең менә нинди авырлыклар күбрәк булса, безнең гаиләне берләштереп торган клей ул ныгая барды.
Менә без айрым яшәргә дә яшәп алдык бит инде бик күп еллар. Әмма без һәр вакыт бергә менә фатирсыз булган вакытларда Зифа авыр еллар булды бит инде. Ул аерым яшәүне аңлатып китик, кеше аерылган дип уйлар. Юк, эш буенча. Мине Дәүләкәннән Башкортстан дәүләт телерадиокомпаниясына чакырдылар эшкә. Анда торыр урын булмады бит инде. Шуннан соң Рим Дәүләкәндә калды, анда без яхшы йорт салып чыкканык. Анда килмим дә дип караган булды, әмма Ихсан Сагитовны беләсең бит инде Зифа бик нык. Син фақат Уфада минем командада эшләргә тиешсең. Hello дип алып килде. Менә шуннан соң Муртаза Губайдуловичка рәхмәт. Ул ничектер күрепме 1-2 ел йөрдек бит инде без. Бер көнгә 11 район үтәдерик бит радиода эшләгән елларны. Шуннан соң фатир бирү командировкалардан баш чыкмады инде. Шулай да арада җилләр исмәде дип әйтәсең килә. Менә әйбәтләр белән бергә гайбәтләр үз гаиләгез турында ишеткәнегез булдымы? Бер-берегез турында булдымы? Мин бит Дәүләкәндә телевидениедә эшләдем. Бик күп еллар бит инде. Анда әлбәттә үземә дә килеп әйтәләр дә мин беренче авыр кичердем, әмма бу сүзләр дөрес булмагач инде сез әйткән кеше бик бай, яхшы, шибәр бит ул дип кенә торам да калам. Нәрсә эшлисең инде? Үзең хакында Римгә? Римдә ул уже ничә әйтергә үрәнде. Ул бит инде мин телевидениедә, радиода эшләдем. Шуннан соң әле кешенең күз каш арасында бит инде. Бер заман бик күп әйбәтләр арасында гайбәтләрдә була, бик күп халыктан ишетергә туры килде һәм аптырап күзенең уртасына карап утырыйм әле. Шундый бер заманны хәбәр таралды Уфада. Имештә Гөлфия Ришат Галиханов белән берләшеп тора икән. Вот о чем. Менә алар өйләнешү алдыннан икән инде. Бәлки гаилә корып та китәрләр. Гөлфия Шавалиева иреннән китәргә әзер икән. Ришат белән бик каты зур мөхәббәт икән дигән хәбәр. Мин инде тапшыруга яшен батырын түгел. Безнең бит инде тапшыруыбызны тыңлаучыларыбыз шул үзебезнең телевизор караучыларыбыз, шул радио тыңлаучыларыбыз да менә бу нинди гайбәт булып каян килеп чыкты. Беләсезме? Ул ике клипны караганнан соң халыкның башында шундый уй тумаса, ул гади хәл булмасы. Әлбәттә. Җыр бик каты барып җиткән. Клип шәп төшерелгән. Нык шәп булган ул клип. Аны профессионаллар төшерде, әлбәттә. Режиссерлар белән төшердек без аны. Беренче яшисләр бар әле. Ул Күгәрчен районында Газим Ильясов белән Әнисә үзләрен алып кайтып китеп безне әйтегез бездә төшерик әле. Анда Әнисәнең внучкасы туган көн иде. Менә беләсезме? Мин хәзер дә әйтә алам. Нинди генә кешеләрдән шундый тәкъдимнәр ишетмим мин. Нинди генә кеше язмый. Нинди генә кимәлдә җитәкчеләр менә. Мин Римемнән башка үземнең кырыйда бер кешене дә күз алдыма китерә алмыйм. Менә ипеке тотып әйтәм. Аңлашылды. Менә бу хәтта әним ышанган. Неужели кызым шушы хәтле әйбәт Римне ташлап китәсең дип. Неужели син дә ышанасың? Тән сихәте дибез бер төрле рух саулыгы әйтәләр, ул мин ул хәдәрлек бик төптән әйтмәсәм дә шул дин ягыннан да ул гынахсызлык диләр. Син үзеңнең күңелең белән дингә биргән кеше буларак гынахаларым юктыр дип уйлыйсыңмы, бардыр дип. Һәр беребезнең. Менә бу дөньяның һәр секунды без бит инде менә Зифа миллиардтан ничә миллиард кешеләр булган. Бер башта ике күз, бер танау, бер авыз, ике колак. Әмма бер-берсенә ошаган кеше юк. Шулай ук язмышларыбыз да ошамаган. Бу Алла Тәгаләнең бөеклеге, шундый кудрәтте без аңлатып кына җиткерә дә алмаган. Шулай бит Зифа. Әмма менә язмышларга килгәндә, анда Коръәндә әйтелә, җан турында мин генә беләмен дигән. Менә шушы җанны безне китергәннәр бу дөньяга.
Бездән бер кеше дә сорамады. Нинди илдә, нинди диндә, нинди язмыш белән туасың килә. Әмма без килгән, без сорап та торылмый шушы. Димәк, безнең яшәү, безнең җаныбыз кирәк. Һәм без шушы җаныбызны саклап, Коръәндә тәнне дә сакларга кушылган. Без менә Алла каршысына басканда иң беренче тәүбәгә килеп, изге эшләребезне, намазларыбыз белән балкып торырга тиешбез. Менә бүгенге минем максат шушындый. Дин турында айрым тапшыру эшләп була икән Гөлфия белән дип әйтәсе килә. Һәм инде утыралардыр инде кызлар, безнең телевизор караучылар. Эрем нинди акыллы хатын белән тора икән ул дип. Утыралардыр чынчылында да. Клипларда синең шундый бер шулай ук исеменә бәйләнделәр. Бәхет турында үзең әйтеп үтәле. Исеменә бәйләнеп киттеләр. Виш беләсең. Ансы ничек булды әле? Тарихы. Танып санаториенда, анда барсам инде концерт сорыйлар, концерт куямын. Шуннан соң бер ханым килде дә, менә Гөлфия Шавалиева, мин шушы шәһәрдән, исемем Әминә, мин язмышым шушылай, сез гел бәхетле гаиләләр турында җырлыйсыз. Менә минем шундый язмышым дип сөйләде. Икенче көнгә мин итеп бирдем шигырь. Бәхетләргә хакым бар әле дип. Шуннан соң бу җырны Ханиягә бирегәле ди инде. Бирегез дидем инде. Шуннан соң хәзер бу җырны мин җырлый башлаганым. Зифа. Ул күпме интернет челтәрләрендә миңа мин генә бит сезне бәхетле итә алам дигән. Мөрәҗәгать итә башлады җегетләр. Неужели сез шушы хәтле бәхетсез дигән. Шуннан сүзләр күп булды. Илеш районында концерт биреп ятам, шушы җырны җырлыйм, бәхетләргә хакым бар әле. Бер ханым кеше кул чабып тора. Басты да Гөлфия, молодец диде. Ой, ярып халык көлә башлады. Хатыннар үзенчә кабул итте. Менә һәр язмыш дигәннән. Ирләр үзенчә. Шуны гына нәтиҗә ясап әйтергә телим. Мин Аллага шөкер, бу җыр минем турыда түгел, аны заказ белән язылган, мин бәхетлемен. Әмма минем бу җырым бәхетсез язмышлар булса да, тыңласалар бәхетле итсен иде дигән генә теләк әйтеп куйым әле. Ярый, Бик каты шәп җавап булды. Гастрольләргә барып, афишалар янында йолдызлар бар. Ул турыда аерым тукталырбыз. Йолдызлар бигрәк дип исәпләнгән йолдызлар бар, исәпләнмичә дә шунда бөекләр бар. Һәм алар арасында инде гадирәк йолдызлар бар, тамаша кылучыларыбыз бар. Менә шундый очракларда чагыштырулар бар. Кайбер вакыт бик күңелне кырып куя торган чагыштыру тегесе, яисә бу артист белән бу артист чагыштырулар бар. Синең дә бер күңелне кырган тарих искә төште. Кайсыдыр җиргә барып төшкәчтен менә нишләп ул синең залларда халык тулы, әле генә менә Филис Каһиров килеп китте. Анарга ярты зал, ул бит инде бигрәк тә бөек җырчы. Ул бит инде профессионал, сиңа менә шулай халык җыела дип күзгә карап кассир әйтүдән бик күңелең каплыгына кайтып киткәнеңне хәтергә төшереп алдың. Гөлфия, ничек чыктың бу ситуациядән? Мин әйттем инде, бу урында мин сезгә ачуланырга тиештер инде дим. Дигән дә күлдем. Нәрсә эшлим инде? Халыкны килмәгез дип әйтә алмыйм бит инде. Килсеннәр. Чөнки менә мин залларда, концерт вакытында бүтән күңел җылымны залга халыкның күңеленә салып китәмен. Хәтта бер шулай булды. Менә шушы теге менә урын була бит, солнечный сплетение. Кайнар булган хәтта. Менә искиткеч. Менә күңелемнең җылысы, менә биреп кайтасың. Биреп кайтам. Биреп кайтасың Икенче көнне мин уже кайдан туплайсың? Аннан кайдан туплайсың? Мин йога ясыйм, намаз укыйм иң беренче. Менә шушы бит инде. Шуннан соң икенче көнне мин ял итәмен. Кухняга һәм спальнядә гына. Менә шушылай. Бер нинди телефоннарына менә шул кухня белән спальня арасына кайтыйк әле. Кызыграк сорауларга бик каты яхшы итеп яшәүче дип Рим белән Гөлфияны дип тыңлап торучыларга инде. Бөтенләй ызгышмый, тавышмый булмый. Бөтенләй. Шул хәтле икегез ике төрле. Берегез таптын, берегез ут. Кайсыгыз башлый тавышны, кайсыгыз ташлый, кайсыгыз туктата. Ничек килгәшәсез, килешмәгән җирдә ничек гапләшәсез, нишлисез? Беренче шулай була торган, яшь вакытта әйбет. Минем иптәшем яткан диванга, мин инде йөреп әллә нәрсәләр
доказывать итәмен. Шуннан соң шуның белән үтеп китә. Хәзер бер нәрсә дә әйтеп тә сүз дә башлаганым юк. Рим шулай әйтикме? Шулай әйтәбез. Ярый. Ничек телисең? Мин ничек телим шулай? Менә Зифа. Ничек телисең шулай? Теләсәң шул. Ничек телисең шулай эшлә? Менә кешедән инде ирләр була. Булай яхшы торып була инде, алай ничек тормыйсың инде яхшы. Ничек телисең? Теләсәң эшлә. Телисең эшлә. Менә иң әйбәт асыл тиргәшмәскә теләсәң нишлә дигән икән. Мен алып кайтып китәм әле. Күңел кесәсенә салып алып кайтып китәм әле. Һәм инде эш бүлешү бар йортта барыбыр да. Ничек менә аның да бик борчулы эш. Аныкы да бик җаваплы эш. Синең төннәргә кадәрлек гастроль ничек бүлешәсез менә бу матур йортлар. Мин Римне бер нәрсә эшләтмим. Чөнки аның Монда теләсәң нәрсә эшлә дигән монда. Монда туры килмәй. Мин эшләтмим Римгә. Ник? Чөнки аның бармакларының чувствительность менә табытныкы ул бит энә белән эшләй. Энә белән эшләй. О даже лампочкада бурдырып куйдырмыйм мин. Кем аларны бора? Китертеп? Ярдәмче китертеп. Ярдәмче китертеп. Ярдәмче чакыртам. Минем өйдә дә үземнең ярдәмчем бар. Кирәк вакытта чакырып алам. Зарима килеп киткәндә беренче бит мин теге һәр эштә үзне һәләтен белергә кирәк, һәләт булырга тиеш дигәнне әйттем. Ул Зарима кебек мин эшли алмыйм. Нәрсә эшли алмыйсың аның кебек? Менә йортны алып бару. Кухняда кем эшли? Аш-су бүлмәсендә. Ну, шулай ук ярдәмчеләшә. О, юк. Ул кадерлек түгел. Юк, ул кадерлек түгел, Зифа. Һәр эшнең үзенең белгече булырга тиеш. Шөгыльләр, спорт, йога, тагын ниләр? Йога. Менә тагын да нәрсә белән мин менә үзем арып киткәндә медитировать итәргә яратамын. Кешеләргә ачулана башласам дугалар укыйм. Нык иттереп укыйм мин дугалар. Шуннан соң үземнең җанымны менә бер аквариум кебек итәм дә, шушы аквариумны юып алып, чайкап теге су салып куямын. Шушы суның кояшка ялтырап торган вакытларын күзәтәм. Менә шулай тартып хәл алам мин. Аны син күз алдында күрәсеңме шулай? Күрәмен, медитация. Бигрәк мәзәк кеше булып чыктың әле син. Искитмәле. Менә мактау бар, макталу бар. Син бит инде кеше күзендә байтак кынасың. Мактаганны яратасыңмы, әллә киресенчә анардан сакланыбрак сак булып каласыңмы? Осторожно гына. Ну шулай да зирәк мактасалар күңелгә куш булып кала. Менә хәзер мактану дигәннән әйтим әле. Бер залда концерт бирәмен. Шуннан соң нәнәсе белән бер кыз, бер 3-4 яшьлек бала менеп килә. Кулларына печенье, конфет тотканнар бит инде булар. Мин хәзер аптырыйм, халык көлә. Нәрсә эшләргә белмим, Зифа. Хәзер килде дә бу ханым микрофонны алып, "Сезнең берәр нәрсәгез бардыр" ди инде. Мин хәзер аптырап, "Минем кызым шул кадәр менә шитләшкән бала, нәнәй, берәр нәрсә генә булса да бүләк итегә әле" дип, сумка төбенән 3 печенье белән бер конфет таптым, менә шушыны алып килдек. Ачуланмый гына кабул итегез әле диләр. Мин әйтәм, беләсезме? Минем менә язмышымда бу иң зур бүләк. 1000 рәхмәт дип алып куйдым. Синең кайсы яктан кирсәң дә кызыклы, тормышың үзе дә кызыклы. Һәм телевизор караучыларга да бик күңелледер безнең сөйләшүне тыңлавы. Менә шул сәхнәләр вакытында тагын инде бик үтә кызыклы берничә мисал китерә аласыңмы шул очраклар, гастрольләр вакытында нидер килеп чыкмый, нидер килеп чыкканда бер кызык мәзәк булган хәлләр бик артык кызыкларын берничән сөйләле. Ришат белән дуэт җырлап торабыз. Кай икән белмим инде. Шуннан соң хәзер туфлимның каблук торды да калды бит инде. Хәзер кеше аңламый, мин әйтәм, бармак белән генә күрсәтәм инде. Шуннан соң Галиханов турды да иилде бит инде минем аякларга. Халык аптырый хәзер нәрсә эшләр. Шуннан соң бүстри башлады. Шуннан соң гына аяк алгач кына туфлим калды диде. Аягым алды, туфлим калды. Шуннан күрделәр халык. Китеп барабыз Нефтекамага. 4 выход бит инде минем. Бүздәкне үттек. Минем иҗатташ дустым Мәхмүт Ибраһимов, аны халык белә инде, Зифа. Халит мин әйтәм, минем костюмнар кая ул? 4 выходка. Диванда ахырсы калды, алмадыңмы ни ди. Диванда ятып калганнар инде 4 костюмымда. Һәм нишләде Гөлфия? Килеп төштек Нефтекамага.
Шуннан соң бер ханымга бардым инде, таныш ханым. Шунда костюмернен бер башкорт киемендә полный концерт бердим. Гомергә башкорт костюм кигәнме ой, карап торам да килешә икән дип торам. Шулай булганы бар. Гөлфия, менә шундый Гөлфияне, менә шундый дип әйтәм инде. Менә шундый син монда күрсәткәндә мондагы Гөлфиясең, былай дип утырганда табынып дин юлында бик искиткәнле, шундый бик горурсың. Икенче карасаң, моңлы бикәсең, дөресен әйткәндә моң патша бикәсе булып китәсең. Менә шундый Гөлфияне Гөлфия итеп тотар өчен нәрсә сиңа кирәк? Ризык һәм нәрсә кымшаулый? Халыкка мин ишетәмен инде, теге яшьләр дә күбәйде бит, яшьләр булсыннар, сәхнә яшьлекне ярата диләр. Безнең буын халкын, артистларны халык тоже ярата бит. Мин ретро җырларны җырлыйм менә, укытучыларым мине нык ретро җырларны җырлатып үстерделәр. Алар безгә менә нигез, менә шушы нигез кирәк, халык җырлары. Шуннан соң икенчедән инде рухи языкка килгәндә бу яңа җырлар язганда гел яхшы булып торганда гына язылмый бит ул. Менә ул хисләр төрле булырга тиеш. Төрле шушы тормышның вакыйгасын үзең аша үткәрсәң, бер 15 минутта язып куясың инде җырны. Димдә тудым, димдә үттем, еләк яйдым, тугайда. Димдә тудым, димдә үттем, еләк яйдым, тугайда. Бер елна мин 27 концерт бердим. Биреп карыйм әле кешеләр дә көндә концерт куя бит әле дигәннән. 9 килога ябыктым мин. Бигрәк яхшы сиңа йогынтысыймы? 4 костюмымны да, бүтән концерт костюмнарын алыштырып биттем. Әмма мин шунда уйга килдем. Менә шушы уй мине әле дә нитә. Борчый миңа бүтән уйларыма, сорауларга җавап бирә. Мин үз вакытында Валентина Толкунова белән очрашкан идем. Менә кыска гына очрашу булса да, әмма шунда ул миңа бер ничек әйтте. Менә я и мужик, и баба сәхнә дип кенә яшәмә дип. Менә эш дип кенә яшәмә дип. Шуан берничә ел торганнан соң үлде бит инде авыр туфрага җиңел булса. Шуның өчен сиңа аз-азлап монсы, аз-азлап тегесе сиңа бигрәк тә яхшы. Баланс. Мин бит экономист. Һәр нәрсәне баланс. Менә шул Гөлфия, мине бер бөтен итә торганнар. Менә синең чәчәгеңнең, менә үзеңнең йортыңдагы гөлеңнең таҗлары бар. Менә шул һәрбер яфрагы кебек синең теге үзеңнең кайсысы шөгылең, кайсы яратып башкарган хезмәтең, эшең, һөнәрең һәм башкалары бер бөтен. Баланс булырга тиеш. Һәр нәрсәдә баланс. Булганны шөкер иттереп менә кайбер вакытта теге артистлар бит инде 200 кеше булмаса отменять итәләр. Мин концертка килгән сифа бер кешегә дә рәхмәтлемен. Мин кайбер вакытта үземнең җырларымнан үзем тыңлыйм. Менә Ханиянең бит инде Орала бугазаптан дигән җырын акапелла башкарамын мин диде. Залларда акапелла. Шуннан минем концертларыма урысларны, морьялар урыс халкыны йөри. Мин аптырыйм инде, нишләп алай икән? Тапшыруның башында һәрбер кешенең үзенең хазинәсе, үзенең сандыгы бар дип әйттек. Шиктә юк ул, һәркемдә бар дип. Һәм тагын да ассызыклыйсы килә. Минем сандык күпкә бәләки икән. Сезнеке ничектер тикшереп карагыз әле. Менә кайда сандык?
Кемнәрнең генә күңеле сыймый, кемнәр турында гына хатирәләр, истәлекләр сакланмый. Һәм артык уникаль кешесең, Гөлфия, һәм принципиаль түгелсең икән. Үзең шигырен язып, көен язып, шулай ук башка җырлар, башка бөтенләй чит авторларның җырларын җырлыйсың сәхнәләрдә дә. Шуннан соң үзең җырлыйсың, арада кайтып намаз укыйсың, дин юлындасың, үзең сөйлисең, үзең иптәшең белән шундый мөгамәләдә, башка кешеләргә ничек күңелең, йөрәгең ачык. Шуңа күрә бер сүз белән әйткәндә, Гөлфия Шавалиева дигән исемнән башка исем тапмалы түгел бүгенге тапшыруның ахырында. Мин шулай дип әйтер идем сиңа, син үзеңне шулай килеш сакла инде, бәгыркәем дип кенә әйтәсе килә. Чөнки дә барыбер да җир йөзендә менә шундый кешеләр күбрәк булганда, күпкә тормыш матуррак, гүзәлрәк булыр иде дип әйтәсе килә. Инде хушлашу алдыннан мин сиңа карап булай дип әйтер идем, Гөлфия булып, Гөлфияның үзе булып әйтсәм, гомер юлым буйлап атлап барам, артта салган матур изләр кала. Үзем микән аны салам, әллә язмыш микән миңа сала. Гөлфия биргән сорауга мин хәзер җавап бирәм. Юк, Гөлфия. Язмышлардан өстен Гөлфия сала. Үзең саласың. Биргән язмышыңнан өстен булып яшә, балкып, җырлап, канатларың биектә, кысаннарда булмасын. Йөрәгең, күңелең, гомерең озын булып мәңге бәхет җырын, тормыш җырын, сөю җырын җырласын. Тапшыруның ахырында безнең белән бергә булган телевизор караучыларга зур рәхмәтлебез һәм әйтәсем килә, Гөлфия урынында ул кадәрлек уникаль булмасагыз да, булу мөмкинчелеге бар. Мөрәҗәгать итегез социаль челтәрләр аша, шәхсән миңа Зифа Нагаевага яки булмаса туган телгә дип әйтәсе килә. Чын-чынында туган тел гөрләп торган экран аша сезгә кергән дөнья гына түгел, ул менә шундый балкып кергән күңелләр дөньясы булганга, туган тел сезгә якын дуслар. Инде бүгенге тапшыруга нокта куйганда, мин матур бер хатирәне искә алып китәсем килә. Күптән түгел минем социаль челтәрләрдә бер ханым язган иде, Рамил Гарипов күңеленнән уелып калган. Аллаһы Тәгалә үзе шулай яраткан да яратып, ахырда үзе үлеп сиңа гашыйк булган. Шул кадәрлек тормышны бизәүче, матурлаучы була алмасак та, Аллаһы Тәгаләнең теләп тудырган балалары буларак кешеләр яратырлык яшәүгә омтылып торыйк. Күрешкәнгә кадәр.